Матур язлар алып килдек. Күңелле җәйләр китердек. Кар. Ошылдык колын юрган, исте апрель җилләре, кышлар кайта сагындыра туып үскән җирләре. Көннәрен юлда үткәреп, куанышып очалар, канатларында күтәреп, яз китерә ишалар. Исәнмесез кышкайлар, безнең якын дускайлар, шәүкәләр, акчарлыклар, сырчыклар, тургайлар. Кыштан туеп беттек без, сезне сыгынып көттек без, сезне көткән арада күп нәрсәләр белдек без. Инде яз килде килеп, солар ага йөгереп, без оялар ясадык, сез киләр көнне белеп. Мин карга, кар, тиздән эреп бетәр кар. Канатымда хатым бар, буең җитсә тартып ал. Укымый да беләбез бит, хатында ни язылганын, бөтен кошлар һәм балалар матур язны сагынганын. Казан аскансыз да бит, безне сыйларга сыегыз бармы соң? Саумысыз балалар, бу нинди тавыш? Ни дип гөрләшәсез? Балалар безнең килү хөрмәтенә бүген карга бүткәсе үткәрә. Кар. Бөткә пешәр казанда, тәмле ис таралыр урманда. Кар. Әйдәгез балалар, карга килүе хөрмәтенә бәйрәм ясыйк. Аларга бутка пешерик. Без иләргә барыйк, дусларны чакырыйк. Карга буткасына сый-хөрмәт җыйк. Дети, а вы знали, что раньше никто никогда не знал, когда наступает весна? Все люди думали, что весна наступает с прилетом из теплых краев. Каких птиц? Перелетных. Но в данном случае думали, что весна наступает тогда, когда прилетают вороны. И в честь этого всегда устраивали праздник. Праздник назвали Корга Буткасы. Если переводить, воронья каша. Дети, мы сегодня вас приглашаем на наш праздник Корга Буткасы и предлагаем вам сегодня поиграть, попеть и станцевать. Согласны? Да.
Жетрәк биші күкәй, бирсәң безгә 3 күкәй, тагын салыр 100 күкәй. Май кирәк, ярма кирәк, карга туена бар да кирәк. Тагын булса ун чыгар, пешерербез без шумар. Шикәр кирәк, тоз кирәк, чыгар тутәй тизрәк. Синең кебек унгай тутай бу дөньяда бик сирәк. Бирәм балалар, мәгез, күпме кирәк, алыгыз. Рәхмәт сиңа тутай, кулың аягың сызлаусыз булсын 100 яшә. Амин, шулай булсын. Би бабай, итәмесез? Бер йомырка бирмәсез? Бер йомырка бирсәң, тавыгын салып утырсын. Иләк-шиләк тутырсын, йомыркагыз күп булсын. Кыт-кытый. Мәгез балалар, мәгез, бәйрәмегез котлы булсын. Рәхмәт әби. Эй, ябыкәй, пешер безгә тәмлекәй, пешер безгә бутка да, пешер безгә әлбә дә. Тагын булсын күкәй, шикәр булсын тәмле чәй. Рәхмәт әйтеп әбекәй, без итәрбез шәбәкәй. Булыр кунаклар бары да булыр. Карга килер казан асыр, тырна килер туз салыр, сайыскан килер салма салыр, песнәк килер пешерер, шыпшык килер тикшерер, карга аша бетерер. Без бутканы пешергә куйык, сез күңел ачатырыгыз. Так, обходя всю деревню, они собирали крупы, масло, молоко. И в самых живописных местах природы, на открытых берегах, они разжигали костер, развешивали котел и варили кашу. Прежде чем сварить кашу, играли в игры, пели песни и частушки. Сейчас мы вам предлагаем поиграть в очень интересную игру. Для этого вам надо встать в один большой круг и взяться за руки. Выходим, танцуем. Передаем дальше тебе тесто.
итейгәле, гел дә итейгәле, күңелле итеп бергәләшеп бутка ашыйгәле. Тәмле микән буткасы, авыз итейгәле, матур язны каршылап бәйрәм итейгәле. Менә бусы җир анага. Җир атасы җирән сакал. Җир анасы асыл бикә. Түбәсендә туклыгын бир, тамырына ныклыгын бир. Ил өстенә муллыгын бир. Ил ишендәге безгә дә бир. Менә бусы суга, су иясе ташламасын. Менә бусы күккә яңгыр бирсен. Кояшлы җылы көннәр бирсен. Илгә туклык, гаиләгә иминлек килсен. Бусы каргаларга, канат очларында язны алып килгән өчен. Кар, әйбәт дуслар, бар. Сезгә балалар, утырышыгыз, сыйланыгыз, муллык килсен, бәхет килсен. Балалар сау сәламәтлек үсегез, тауфыйклы булыгыз. Милли елларыбызны, телебезне, гырыф-гадәтебезне онытмагыз. Рәхмәт, әби, сыйладыгыз. Тагын шулай кайланыгыз, ашатыгыз, эчертегез, җырлатыгыз, биетегез, кеше арасына кертегез. Сейчас мы продолжим играть. Вторая наша игра какая? Вам нужно выстроиться в 4 колонны. 4 команды в 4 колонны.